Анкарада 14 сағат. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 29 марты шимбе. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Игътибар безнең кыска дулкындагы ешлек һәм эфир вакыты үзгәрә. 30 март якшәмбе көненнән башлап тапшыруларыбызны Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлык кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан тыңлый аласыз. Бүгенге чыгарылышта Коръән сүрәсе һәм татарча аңлатмасы, соңгы хәбәрләр, 1000 еллыкның беренче ширеге программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Тапшырылды Коръән Кәримнең Тәүбә сүрәсенең 126 алып 129 кадәрге аятлары белән башлыйбыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون وإذا أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العظيم. Рахман ва Рахим булган Аллаһ исме белән. Ел саен бер-ике тапкыр төрле бәгъдәргә дучар булып, сынау узып торганнарын алар аңламыйлармыни. Соңыннан тәүбә итмиләр, гыйбрәт алмыйлар. Берәр сүрә иңдерелгәч, алар бер-берсенә карашып, "Сезне кем дә булса күрмиме?" диләр һәм мәкерләре ошылып, рисвай булудан куркып, шыпан-шыпан таялар. Аңламый торган бер кавым булганнарына күрә, Аллаһ аларның күңелләрен иманнан шитләштерде.
Мусульманнар, хактыр ки, сезгә үз арагыздан чыккан пайгамбар килде. Гынах кылып, сез аңа хәсрәт китерәсез. Ул сезнең өчен җан ата. Тәкъваларга ул шексез шәфкатьле, мәрхәмәтле. Мөхәммәд, йөз чиргәннәргә әйт. Аллаһ миңа җитәр. Миңа башка уйдырма илаһ кирәк түгел. Аннан башка тәңре юк. Мин бары тик аңа гына инанып сыйынамын. Ул мәхәббәт гаришнең күктәге тәхетнең хуҗасы дигән. Мөхтәрәм шәрәфсез Коръән Кәримнең Тәүбә сүрәсенең 126-нчы алып 129-нчы кадәрге аятларын һәм ачыклауларын тыңладыгыз. Соңгы хәбәрләр. Израиль ноябрь аенда Хизбулла белән төзелгән утны туктату килешүеннән соң тәүге тапкыр Бейрутның көньягына көчле һава һөҗүме ясады. Израиль хөкүмәте рәисе Беньямин Нетаньяху Ливанда янау шикелле күргән һәр урынны утка тотачакларын белдереп, стратегиянең үзгәрүен җиткерде. Шул ук вакытта Хамас сучысы Басем Наим Израильнең Газадагы һөҗүмнәренә карамастан арадашчылар белән алып барылган утны туктату сөйләшүләренең алга китүен белдерде. АКШның Массачусетс штатында вазифа башкаручы федераль мәхкәмә рәисе Тафт университетында диссертация язучы төрек студенты Румейса Өстүркнең депортацияләнүен апелляция нәтиҗәләре билгеле булганга кадәр вакытлыча туктатты. Хаким Денис Каспер чыгарган карар мәхкәмәнең мөмкин булган юрисдикция проблемаларын хәл итү өчен 1 апрельгә кадәр вакыт бирә. Шул вакытка кадәр Өстүрк Америкадан җибәрелмәячәк. Аны академик эшчәнлекләрендә Израильне тәнкыйтьләү аркасында АКШ миграция һәм чик вәкаләтләре Сомервильдәге өйе тирәсендә сагастына алды. Штатларның дәүләт сәркатибе Марк Рубио Өстүркнең визадан гамәлдән чыгарылуын раслады һәм моңа сәбәп итеп аның активлыгын күрсәтте, тик көч куллану белән бәйләнешле бернинди дәлил китермәде. Мьянмада булган 7,7 балл зурлыгындагы җир тетрәүдә илнең хәрби идарәсе мәгълүматларына караганда үлүчеләр саны 1002. Шул ук чыганак зилзиләдә 2000дән артык кешенең яралануын белдерә. Сагайн тирәсендә булган тетрәү бигрәк Мандалайда киң күләмле җимерүләргә китерде. 6 төбәктә гадәттән тыш хәл игълан ителде. Афәт булган җирлеккә халыкара ярдәм килә башлады. Кытай бер коткару төркеме җибәрде, Русия һәм АКШ та ярдәм итәргә тәкъдим ясады. Тетрәү күрше Таиландка да тәэсир итеп, регион күләмендә борчуларны арттырды. АКШ башы урынбасары J.D. Венс Гренландиягә сәфәре вакытында Арктика төбәгендә Америка лидерлыгының әһәмиятенә игътибарны җәлеп итте һәм инициатива алмауның җирлекне Русия белән Кытай шикелле көндәшләр каршында яклаучысыз калдыра алуы турында кисәтте. Ул Гренландиянең Петуфик төбәгендәге АКШ галәм көчләре базасында чыгыш ясады. Венс анда Арктиканың иминлеген ныгыту кирәклеген ассызыклады һәм бигрәк тә Дания белән башка Авропалы берлектәшләренә җитәрлек саклану тәэмин итә алмаулары тәнкыйтьләде. Ул моннан тыш АКШның Гренландиядәге йогынтысының милли куркынычсызлык нисбәтеннән әһәмияткә ия булуын белдерде һәм җирле халыкны үз иминлекләре һәм икътисади мәнфәгатьләре өчен Америка белән хезмәттәшлек итәргә чакырды. Төньяк Корея быел Русиягә өстәмә 3000 хәрби җибәрде һәм хәзердә ракеталар, артиллерия һәм кораллар белән Мәскәүгә, Киевка каршы сугышта ярдәм итә дип белдерде Көньяк Корея хәрби җитәкчеләре. Русиягә беренче этапта җибәрелгән 11000 Төньяк Корея гаскәриләреннән 4000-ның үлгән яисә яраланган булуы фаразлана. Хәрби көчләрдән тыш Төньяк Корея ракеталар, артиллерия җиһазлары һәм кораллар белән тәэмин итүен дәвам итә дилә хисапта. Традицион берлектәшләр булган Русия һәм Төньяк Корея 2022 елда Мәскәүнең Украинага һөҗүм башлауыннан соң якынайды һәм Сеул Ким Чен Ынның Мәскәүгә меңләгән хәрби һәм кораллар җибәрүен алга сөрә. Русия һәм Төньяк Корея рәсми рәвештә хәрбиләр җибәрүне расламады, әмма узган ел Русия дәүләт башлыгы Владимир Путин Төньяк Кореяга сәфәр ясаганда ике ил киң күләмле хәрби килешү, шул исәптән уртак саклану шартнамәсе дә имзалады. Бу соңгы хәбәрләр иде. Без барыбыз моңа шаһит булдык. Көндәлек тормышта кулланыла торган, шанычлы дип санаган марка кинәт кенә юкка чыга. Кодакны уйлагыз, кайчандыр фотография патшасы иде. BlackBerry һәркем кулында тотарга теләгән телефон, яки Nokia легендар кәрәзле телефон чыгаручы.
Бу брендлар һәр җирдә иде, әмма бүген алар я бөтенләй юкка чыкты, я исә яңа буыннар белми торган хәлгә калды. Хәзер исә бу исемлеккә тагын бер танылган бренд өстәлде – Tupperware. Миллионнарча кешенең тормышын үзгәрткән ризык саклау кабы маркасы тиз үзгәрүче дөньяда үзенең әһәмиятен саклап калу өчен еллар буе көрәшкәннән соң банкротлык игълан итте. Шулай итеп, нәрсә булды соң? Кайчандыр көчле булган брендлар ник үз урыннарын югалтты? Бу бүлектә без Tupperware'ның үсешен һәм төшүен карарбыз. Моннан тыш Kodak, BlackBerry һәм Nokia'ның охшаш сабаклар бирүен күрербез. Tupperware really knocks it in. Tupperware 1940 елларда АКШта өйләрдә алыштыргысыз маркага үрелә. Химияче Earl Tupper уйлап тапкан әлеге пластик савытлар нефть арындыру процессының калдыкларыннан ясала. Бу савытлар ризык саклау өчен кулланыла һәм кешеләргә исраф итүне киметергә булыша. Бу исә икенче бөтендөнья сугышыннан соң бик мөһим була. Tupperware бары тик ризык саклау гына түгел, ул Tupperware кишәләре нәтиҗәсендә мәдәни хәрәкәткә әйләнә. Бу чынлыкта хатын-кызларны сату вәкилләре итеп кулланучы гадәти булмаган маркетинг стратегиясе иде. Хатын-кызлар үз өйләрендә Tupperware кичәләре үткәреп, товарларны турыдан-туры дусларына һәм күршеләренә сата. Дистәләрчә еллар буе әлеге маркетинг модели эшкә ярый һәм ширкәт АКШтан читтә дә үсә. Әмма сатып алу гадәтләре үзгәргәч, Tupperware кыенлыклар кичерә башлый. Онлайн сәүдә һәм яңа көндәшләр иске ысулларның нәтиҗәлелеген киметә. Заманга яраклашу өчен ясалган тырышларга карамастан, Tupperware элеккеге данын кире кайтара алмый. Ахыр чиктә бурычларының артуы һәм сатуның кимүе сәбәпле ширкәт банкротлык игълан итә. Kodakның хикәясе исә киләчәкне иҗат иткән, ләкин аңа әзер булмаган ширкәтнең гадәти мисалы. 1970 елларда Kodak санлы фотографияны уйлап таба. Бу фототасмаларны алыштыручы технология, әмма ширкәт үзе аннан файдалана алмый. Sony һәм Canon кебек көндәшләре санлы камералар белән алга китеп барганда, Kodak тасмага ябышып кала. Ширкәт моны аңлап, арттан куып җитәргә тырышканда, соңга калынган була. 2012 елда Kodak банкротлык игълан итте. Бу 100 елдан артык фотография дөньясында хакимлек иткән ширкәт өчен аяныч. BlackBerry еллар буе һәр кемнең хыялындагы телефон иде. Аның кичкенә генә клавиатурасы бар иде, бу электрон хатлар язуны җиңеләйтте. Әмма Apple 2007 елда iPhone-ны чыгаргач барысы да үзгәрде. Аның зәвыклы дизайны һәм сенсорлы экраны BlackBerry телефоннарын искергән итеп күрсәтте. BlackBerry акыллы телефоннар чорына керә алмады. Бүген ширкәт телефон чыгарудан туктады һәм эшчәнлеген программа тәэминаты, аеруча кибер куркынычсызлык аланында дәвам итә. Бу мисаллар иң танылган брендларның да вакыт талабына карап үзгәрергә тиешлеген искәртә. Бу ноктада Nokia турында әйтергә кирәк. 2000 елларның башында Nokia кәрәзле телефоннар арасында иң танылганы иде. Аның телефоннары нык, ышанычлы һәм һәр кемнең кулында. Әмма BlackBerry кебек Nokia да акыллы телефоннарга күчүдә әкрен иде. Nokia заман белән бергә атлау өчен Microsoft белән хезмәттәшлек итеп Windows телефоннары ясап чыгарды, ләкин бу эшкә ярамады. 2016 елга Nokia телефон ясаудан туктады. Бүген ширкәт телекоммуникация аскырмасы белән шөгыльләнә, кәрәзле телефоннар эшендә лидер булган көннәре еракта калды. Башка берничә ширкәт тә кыенлыкларга очрады. Кайчандыр дөньяда иң зур уенчык кибетләре шелтәренең берсе булган Toys R Us $5 миллиард бурыч сәбәпле 2017 елда банкрот булды һәм АКШтагы кибетләрен япты. Әмма яңа хуҗалары җитәкчелегендә кире кайтырга тырыша. 2000 елларда Facebook белән ярышкан социаль медиа платформасы Orkut популярлыгын югалтты һәм Google аны 2014 елда япты. Нигез салучысы Orkut бөек көктән хәзер платформаның яңа версиясын эшли. Toshiba ширкәте банкротлык игълан итмәсә дә финанс җәнҗаллар сәбәпле зур кыенлыклар кичерде. 2021 елда инвесторлар төркеме аны сатып алып, шәхси ширкәткә әйләндерде. Шулай итеп аның күп еллык иҗтимагый компания тарихы тәмамланды.
Tupperware булсын, Kodak яисә Nokia булсын, бу хикәяләрдән чыгарылачак сабак шундый. Бары тик инновацияне җитәрлек түгел. Даими үзгәрүче дөньяда компанияләр гел яраклашырга тиеш. Моны эшләмәгәннәр тарихта эреп юкка чыгу куркынышы белән очраша. Тик хәл бөтенләй өметсез түгел. Кайбер брендлар яңа юнәлешләргә күчә яисә үзләрен көчле хис иткән тармакларга игътибарларын юнәлтеп, кабат аякка баса. Бу бүлекне тыңлавыгыз өчен рәхмәт. Киләсе очрашуга кадәр үзегезне камилләштереп, хәбәрдар булып торыгыз. Бу подкаст TRT World мәкаләсеннән адаптация ителде. Мен еллыкның беренче ширеге. Советлар бирегенең КГБ яшерен күзләү хезмәтендә башаткан карьерасын Русия дәүләт башлыгы вазифасына кадәр үстергән Владимир Путин өчен 1000 еллыкның беренче шереге йолдызы балкып торган чор булды. 1952 елның 7 октябрь көнне дөньяга килеп, университетта хукук һәм икътисад укыган Владимир Путин һөнәри тормышына беренче адымын исә 1975 елда кергән Советлар берлегенең дөнья күләм танылган яшерен хезмәте КГБдә ясады. 1991 елда КГБдән аерылып, сәясәткә кирип киткән Путин 8 елдан соң КГБ орынына төзелгән Русия күзле уешмасы ФСБның яңа директоры булды һәм ул чактагы Русия илбашы Борис Ельцинның якын эш төркеменә керде. Кыска вакыт эчендә баш министр Кәнәфинә дә утырган Путинның язмышы Ельцинның кинәт кенә вазифасыннан китүе белән үзгәрде. Дөнья яңа 1000 еллыкка адым ясаган чакта Русия сайлауга әзерләнә иде. 2000 елның 26 мартында уздырылган сайлауның беренче турында тавышларның 53%-ын алган Владимир Путин 48 яшында Русияның һәм дөньяның язмышы белән тыгыз бәйләнгән Кремльдәге дәүләт башлыгы Кәнәфиянең яңа хуҗасы булды. Мен еллыкның беренче шерегенә яшь һәм яңа лидер белән кергән Русия ул чакта Советлар берлегенең таркалуыннан соң икътисад белән бергә бик күп өлкәдә тотрыксызлык һәм сепаратистик хәрәкәтләр белән көрәш алып бара иде. Советлар берлегенең таркалуыннан соң кинәт кенә байып киткән һәм олигарх дип йөртелгән даирәләр белән кискен көрәшкә тотынган Путин кыска вакытта һәм сәяси оппозиционерларны һәм дә олигарх төркемнәрен контроль астына алды. Икътисади тотрыклылык өчен мөһим адымнар ясады. Вазифасының беренче чорында Курск су асты кемәсе фаҗигасы, Чеченстан һәм Таулы Карабахтагы бәйсезлек хәрәкәтләре, Мәскәү белән бергә Русиядагы зур шәһәрләрдә террор һөҗүмнәренә каршы кискен чаралар белән җавап бирүе, фаразланганның киресенә Путинның халык арасындагы яклавын һәм көчен арттырды. Нефт белән бергә илнең табигый чанакларыннан алынган керемне халыкның төп ихтиҗларының канәгатьләндерелүе өчен кулланган һәм рубльнең кыйммәтен югалтуын тоткарлаган Путин 4 елдан соң икенче тапкыр илбашы сайлавын бу юлы 71% тавыш белән җиңде. Икенче илбашы чорыннан соң төп канун мәҗбүрияте аркасында 4 ел дәвамында илбашы Кәнәфин ярдәмчесе Дмитрий Медведевка тапшырган һәм баш министр вазифасын үз өстенә алган Путин 2012 елда кабат дәүләт башлыгы булып сайланды.
вазифасы вакытында Билл Клинтондан Дональд Трампка кадәр 6 айрым акыш элбашы белән эшләгән Путинның соңгы еллары исә бирәктә Украина сугышын кыска вакытта бетерә алмавы, халыкара санкциялар сәбәп булган икътисади авырлыклар һәм узак еллар буе ярдәм итеп килгән Суриядагы Асад режимының бәреп төшерелүе белән шактый бер чулы бик шомны узды. Дөнья яңа мыйыллыкның бусагасына килеп җиткәндә 1999 елның 24 март көнне Авропа кыйтгасы икенче бөтен дөнья сугышыннан соң иң тыгыз һава бомбалауына сәхнә булды. НАТО көчләре Косовода арткан бәрелешләр аркасында Сербиягә каршы һава хәрәкәтен башатты. Сербияда НАТО әгъзаларына сугыш игълан итте һәм шушы карарын Берләшкән Милләтләр Оешмасына рәсми рәвештә белдерде. НАТОның һава хәрәкәтләре һәм аннан соңгы дипломатик басымнар Косовоның Сербия, Каратау, Монтенегро җөмһүриятеннән аерылуына юл ачты. Дәк 5 елдан соң 2004 елның 29 март көнне исә НАТО тарихының иң зур киңәюе тормышка ашты. Элекке Варшава пакты әгъзалары Болгария, Румыния, Словакия, Словения, Эстония, Литва һәм Латвия НАТО әгъзасы булды. НАТОның Югославиягә каршы хәрби хәрәкәтләреннән соң ясалган шушы киңәю адымы Владимир Путин лидерлыгындагы Русия белән Төньяк Атлантик иттифакы арасындагы сәяси киеренкелекнең артуына сәбәп булды. 1979 елның 26 март көнне Вашингтонда Израиль белән Мисыр арасында кул куелган тынычлык килешүеннән нәкъ 40 елдан соң 2019 елның 26 март көнне Дональд Трамп лидерлыгындагы Американ җитәкчелеге Израильнең 1967 елдан бирле яу оккупация астында тоткан Сүриягә бәйле Голан калкулыкларына кагылышлы суверенлык хукукларын тануын белдерде. Бу карар Төркия белән бергә бик күп ил тарафыннан кабул ителмәде. Авропа футбол тарихының иң мөһим исемнәреннән Нидерландлы элекке футболчы һәм тренер Йохан Кройф 2016 елның 24 март көнне 69 яшендә вафат булды. Нидерландның Аякс клубында җитешеп, Нидерланд җыелма командасына кадәр күтәрелгән Кройф 1973 елда Барселонага күчте. 3 тапкыр Авропада елның футболчысы бүләген яулаган Кройф, аннан соң Барселонада тренер вазифасында башкарды. Мәньяллыкның беренче ширеге. Мөхтәрәм тыңлаучылар, татар телендәге тапшыруларыбыз ахырына якынлашты. Исегезгә төшерәбез, безнең кыска дулкындагы ешлык һәм эфир вакыты үзгәрә. 30 март якшәмбе көненнән башлап тапшыруларыбызны Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан тыңлый аласыз. Хәзергә менә шулар, эфирда киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз.